Coşup beylemde birleşip sanlarıma dünyalarını bilmeyler. Dertle birleşip sanlarıma dünyalarını bilmeyler. Ağul kıyıların su olmanı da tutunip Allah'ın sağlam kıyıdacılar diyor ata babadan olmaz. Sağlam kıyıdacılar diyor ata babadan olmaz. Şaldır giydin bağlar vurmanı su kıyıları Kutlu bulsun gürlet kırsın yemli sağlam kıyıları. Kutlu bulsun gürlet kırsın yemli sağlam kıyıları. Kutlu bulsun gürlet kırsın yemli sağlam kıyıları.
Төбәкләргә китгән Нургали авылданы Алтын куллы урманчылар Гөрләп яшәтә аны Коллар җәеп каршы ала Нургали чыршылары Мондагы кошыларның да иң матур җырчылары Коллар җәеп каршы ала Нургали чыршылары Мондагы кошыларның да иң матур җырчылары İşlerinde şad avazı işitilə yaşlarının Güllerinde dal kızları yuvadıdır şeşlerin Olan şehir karşı ala Nurgali şaşıları Mundağına koşularının da imatur şaşıları Kuşağına zifa koyun sıyınıgan Dünyanın var güzelliği Şul tübekke jıyılgan Şolla bulsa gürle bulsa Nurgali urmanları Bizge kim şakırıp tıra Dostları tuğanları Şolla bulsa Nurgali urmanları Bizge kim şakırıp tıra Dostları tuğanları Bizge kim şakırıp tıra Dostları tuğanları Bizge kim şakırıp tıra Dostları tuğanları Hayırlı gün, исәнмесез, хөрмәтле райондашлар, Саба Сабантуйның кадерле кунаклары, ерак араларны якын итеп Сабантуй бәйрәменә кайткан якташ кардәшләребез. Сабантуй бәйрәме Ходай рәхмәте белән гасырлардан күчеп килгән матур бер күренештер. Хәзер 2017 ел Сабантуйын башлар алдыннан дин әһелләренең фатихасын тыңлыйбыз. Сүз Саба районы имам мөхтәсибе Айнур Хәсрәт Әхмәтовка бирелә. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşlerimiz, şu beyramga dip izgilikler jıyılgan konaklar, kardeşler, barçalarımızga Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi bulsaydı. Allah Rabbimiz ilk günlerimizge tanıştık, barçalarımızga sağlık selametliklerini nasip eylesin. Amin. Hürmetli dostlar, Сабантуй бәйрәмен ачу һәм котлау өчен сүзне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Минихановка бирәбез. Рәхмәт итегез. Hürmetli rayondaşlar, qonaqlar, rөхсәт sizni bu ulы bəyram bilan təbriklәп китерергә, sizgə qırışday salamatlik, isənlik, sağlıq, гаилә бәхете булган игелеген күреп, шундай киләчәктә тормышта да бергә матур итеп яшәргә язсын. Сабантуй ачык дип белдерә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сабантуй әлеме янына бу елгы Сабан батыры исеменә лаек булган Игенче җәмгыятенең эзмә бүлекчәсе механизаторы Закиров Гаппас Миңнемулла улын һәм узган елгы Сабантуйның абсолют батыры Сафин Радик Расил улларын чакырабыз.
җиткерү өчен микрофон янына Сабан туйыбызның кадерле кунагы, Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Шәйх Разиев Васил Габделгаязовын чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле Татарстанлылар, Дәүләт Советы Республика хөкүмәте һәм шәхсән үз исеменнән сезне чын күңелдән татар милли бәйрәме Сабантуй белән котлыйм. Бүген бу киң, матур бизәлгән мәйданлы милләтләрнең һәм диннәр төрле яшьтәге вәкилләре җыелды. Алар игенчеләр хезмәтенә рәхмәтләрен белдерергә, спорттагы сәләтләрен һәм иҗаттагы талантларын күрсәтергә килделәр. Сабантуй Татарстанлылар һәм читтә яшәүче ватандашларыбыз өчен иң яраткан бәйрәме. Ул безне үткәннәргә кире кайтара, традицион кыйммәтләрне туган җиргә һәм гаилә учагына, мәхәббәтенә, гореф-гадәтләргә хөрмәтле искәртеп тора. Татарстан игенчеләрнең фидакар хезмәте безгә шәшүне тиешле югарлыкта түгәлләргә булышты. Без көзге уңышка һәм республиканың азык-төлек иминлегенә яхшы нигез салдык. Безнең хөрмәтле игенчеләргә һәм авыл хезмәтчәннәренә рәхмәтемне белдерәм. Быелгы Сабантуй барлык катнашучыларны онытмас тәэсирләр булып итсен, кунакчылыкның мөхите белән куандырсын. Дуслар һәм аралашу һәм уникаль милли традицияләр белән танышу мөмкинлеген бирсен. Барыгызга да нык сәламәтлек, бәхет, тынычлык, игелек һәм иминлек телим. Рөстәм Нургалиевич Минниханов. Шуңа күрә менә күрдегезме халык? Президентның бәйрәм телеграммасын укыганда яңгырда туктады дип әйтергә була. Шуңа күрә барыгызга да саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете телим һәм әйтәсем килә, Сабантуйларыгыз мүбәрәк булсын. Амин. Рәхмәт сезгә бик зур. Yıldık keng maydanga bәйрәм итә бар халкым, күңелләре турыштay нык йөрәкләрендә ялыгын. Сабан туй, игенченең бәйрәме, бүләк итәм чын күңелдән сезгә җырлар бәйләмен. Сабан туй, игенченең бәйрәме, бүләк итәм чын күңелдән сезгә җырлар бәйләмен. Bir dә булмый елына бер бәйрәм итмичә калып, һәр милләтнең куанышы шатлана белеп җанып. Сабан туй, игенченең бәйрәме, бүләк итәм чын күңелдән сезгә җырлар бәйләмен. Сабан туй, игенченең бәйрәме, бүләк итәм чын күңелдән сезгә җырлар бәйләмен. Сабантуйның иң зур мизгиле ул безнең шушы чәчүләр бетү һәм инде менә аның нәтиҗәсен ясау. Безнең Сабантуй шуның белән башланып китә. Безнең игенчеләргә бик зур рәхмәт. Алар булган тырышлыкларын куеп, инде матур уңышлар булсын, табигать шартлары булып, һәр вакытны бай яшәргә язсын. Аларга бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән барыгызны.
Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле концертын тәкъдим итәбез. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын. Әзрәгешін бұлшасын, қоныр болса шымдай болса баямасын ұқшасын. Баспанады әлемге, ялда білгел әлемге. Зипа бойы болмас әлім қадірін білгел әлемге. Зипа бойы болмас әлім қадірін білгел әлемге. Гармунары, гармунары, гармунары бұрмалы. Гармунары, гармунары, гармунары бұрмалы. Әлләниге бартықтыры шулай ұлдар олары. Баспанады болғанда, сызғыттан маратқанда. Aşağıda eşinada gelirsin malı tapkanda. Aşağıda eşinada gelirsin malı tapkanda. Dövüşen, Allah'ın seni. Dövüşen, Allah'ın seni. Aradı seni bulmaklarını bırakma böyle değil. Basmalarda kalbimge, yolda bilgel elimge. Zipa boyu bulmaz elim kaderim bilgel elimge. Zipa boyu bulmaz elim kaderim bilgel elimge. Tatar güreşçileri
bilen de maturlar, yigitler peşin sınar. Milli güreşte batırlar, ışanışlı oklar alar. Jirganak basıp yürüşü halkamının köşlüleri, maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Jirganak basıp yürüşü halkamının köşlüleri, maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Jirganak basıp yürüşü halkamının köşlüleri, maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Jirganak basıp yürüşü halkamının köşlüleri, maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Maydanlarda bilalı şah tatar güreşçileri. Samban samban sambanı tuya, kukrab serigen tuya, tüzemsizlik birleni köte, halkımını ber yal buya. Her kim bugün kış sınaşa, yal ite güngel aşa. Beyrem ruhu meydan inlep, bettini jihanıga taşa. Samban samban sambanı tuya, kukrab serigen tuya, tüzemsizlik birleni köte, halkımını ber yal buya. Samban samban sambanı tuya, kukrab serigen tuya, tüzemsizlik birleni köte, halkımını ber yal buya. Beyrem
Запомните сами и объясните детям. ВИЧ передается через кровь, половой контакт и от инфицированной матери к ребенку. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Пройдите тест на ВИЧ и знайте свой статус. Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25. ВИЧ-инфекция передается через кровь. Остановись и пройди тест на ВИЧ. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25. Ваши отношения – большая ответственность. Помните, ВИЧ передается половым путем. Защити себя. Пройди тест на ВИЧ. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Пройдите тест на ВИЧ и знайте свой статус. Казанский кооперативный институт объявляет набор абитуриентов. Получи высшее и среднее профессиональное образование высокого уровня. Звони 210 30 25.